Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин, Роза Зиятуллина булармын. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә Рузия Мутыйгуллина. Мин язмышыма баш иям һәм рәхмәт әйтәм. Тәрбияле ата нинди булырга тиеш? Атаклы шәхесләребез Ибрахим Идрис, Ризаэддин Фәхретдин, Марҗани өйрәткәнчә балаларны тәрбияләсәк, бездә инде тәрбия яхшы дәрәҗәдә куелган булыр иде. Бөек җиңүнең 75 еллыгын каршылап. Мин пионер да булмадым, комсомол да булмадым, алмадылар безне халык дошманы баласы булганга. ШНТВ каналының телевизион блогерлар филиалы Димитровградта. Бездә шаяннарда яратмыйлар исәнмесез, кулчапка утырат. Безгә ду китереп сәламләшә. Килештекме? Сәлам дуслар. Аның кулларыннан гөлләр тама. Һәрбер петля, һәрбер алган илмәк ул күңелгә тынычлык бирә. Бәхет дигән сүзне кабул итми, чөнки ул мизгелләрдән тора ди. Бүген син бәхетле, иртәгә бәхетсез булырга мөмкин. Шуңа күрә язмышына рәхмәтле. Бүген безнең шәхесләр сәхифәсендә 40 еллык иҗат гомерендә 60-тан артык спектакльдә уйнаган Галиәскәр Камал театры актрисасы, Россиянең ат казанган Татарстан Республикасының халык артисты Рузия Мутыйгуллина. Казаныбызның иң гүзәл биналарының берсе Камал театрында. Билгеле инде татарлар кайда гына яшәсәләр дә, әлеге бинага спектакльләр карарга киләләр, тартылалар. Ә инде театрны үстерүче аның артистлары. Менә бүген без шундый бер күренекле артистка белән очрашабыз. Рузия ханым, сезне язгы бәйрәм белән. Рузия Хидиятулла кызы Мутыйгуллина 1950 елның 3 мартында Татарстан Республикасының Әлки районы Югары Әлки авылында 6 балалы, җыр-моң сөюче, гармунчы гаиләсендә төпчек бала булып туа. Үзен таный белә башлауга биюче, балерина булу хыялы керә күңеленә. Үскәч аяк очларына басып, канатланып Казанга килә. Килдем bir вакытны репетицияга bir артисткага ярып, Камал театрына. Анда Марсел Хакимович Зәңгәршәл спектаклен чыгара. Менә шушы репетицияда җырчы кызларны, биюче кызларны, җегетләрне, Булат, Мәйсәрәләрне күреп, мин гашык булдым театрга. Балачак хыялын ул театр сәхнәсенә алыштыра. 1974 елда Казан театр училищесын тәмамлый. Безнең инде җитәкчебез Марсель абый булды. Легенда бит инде ул кеше бит инде. Аның ярдәмчеләре булып Хаким Сәлимҗанов, Марсель абыйның әтисе, Шәхсанама Пасфандиярова, ә инде сәхнә теленнән Асия Хайруллина. Чиста, чын татарча сөйләшергә өйрәтте. Әйе, ул бөтен җаны тәне белән иҗатка чума. Бер карасаң театр ул мөгъҗиза. Җыр, моң, бию барысы да бер сәхнәдә. Булды, бии торган рольләрдә, хәтта җырлый торган рольләрем дә булды. Мәсәлән, Ак калфакта иң беренче, аннан соң китте инде әкрен генә. Менә инде мин әлбәттә, мин әле бүген менә 18 марттагы кичәмдә мин әлбәттә үземнең тамашачыларыма биеп тә күрсәтәчәкмен, әз генә булса да җырлап та күрсәтәчәкмен. Туган көне юбилее уңаеннан Рузия Мутыйгуллина тамашачысын 18 март көнне Камал театрына җыя. Аңа еллар куркыныч түгел. Менә мин аны студент вакытыннан да хәтерлим. Бер гадәти генә кызлар иде, кыз иде, шундый сәләтле, әйбәт, матур. Ә менә еллар узган саен анда ниндидер эчке рухи байлык, затлылык сизелә. Әлбәттә, рольләр артистларны байыта. Менә Исхакый әсәрләрен уйнау, Зөләйха үзе генә ни тора идеме? Әле Курчак туенда да һәм Ханума кебек менә шушындый дөнья күләм үзебезнең җәүһәр классикларыбызда уйнау.
байыта ахрысы кешене. Шуңа күрә ул елдан-ел ничектер матурая бара. Миңа ул бүген элекләрдән дә матуррак, гүзәлрәк ханым шикелле. Аннан тагын бер нәрсәне уйлыйм, ул бит тормышын Ринат Закиров белән бәйләде. 45 ел була аларның бергә торуына. Закировлар гаиләсе, без аны Шамил Зиннурулла Закировтан да беләбез, театрыбызның директоры. Алар бик тәрбияле, бик әхлаклы, бик җаваплы һәм бик рухи яктан бай кешеләр. Без бөтен мәсьәләдә аның тәлигенә, аның җинаклыгына, аның төптән уйлап, бөтен мәсьәләне төптән уйлап хәл итәргә сәләтле булуына ихтирам белән карыйбыз. Аның барысы да алдан уйланган, алдан менә ничек булырга тиеш, шулай тормыш бара. Бу тормыш итәр өчен бик уңайлы, җайлы. Инде хатын-кыз роле дип әйтсәк, ансы безнең менә бүген оныклардан күренә, алар әбисе тирәсендә, аның җылысында кыйналар бүген, тулы мәгънәдә. Бу дөньяда, кырыңда үзеңне аңлаган, гомумән яшәешне тирәннән аңлый белгән кешенең булуы әлбәттә зур бәхет. Үзегезнең туган көнегезне яратасызмы? Мин туган көнемне гомер буе яраттым. Чөнки нәрсә өчен яраттым? Мин яратам бәйрәм. Мин яратам кешеләр җыярга, кунакка. Менә безнең әни ул шуның хәтлек якты, шуның хәтлек ягымлы ул, аның менә бөтен матурлыгы эштән чыга шикелле. Әни булган җирдә безнең бөтен гөл гөрләп тора. Игә килсә кешеләр дә, кунаклар да, безнең һәрвакыт әни гомергә өйрәтә иде кеше белән исәннәш күрешкән вакытта. Кешегә якты бу, якты чырайлы кешеләрне, якты йөзле кешеләрне бөтенесе ярата. Елмаеп каршы ал, елмаеп затып куй дип кешене гел шунарга өйрәтә. Рузия ханымның гомерлек хыялын кызы Чулпан тормышка ашыра. Кичкенәдән биюгә тартылган Чулпан бүген Казан бию ансамбленең сәнгать җитәкчесе. Нәрсә ул бәхет? Бәхетле булыр өчен ни эшләргә кирәк? Менә мин һәрвакыт миңа әйтәләр, мин бер вакытта да бәхет дигән сүзне кабул итмим. Чөнки ул мизгелләрдән тора. Син бүген бәхетле булырга мөмкин, икенче көнне бик бәхетсез булырга мөмкин. Шуңа күрә мин язмышыма рәхмәтлеме дим. Кешенең менә әйтәләр бит инде язмыш диләр. Менә шуннан да сиңа ничек язылган, ә менә хәзерге вакытта мин язмышыма баш иям һәм рәхмәт әйтәм. 40 елга якын иҗат гомерендә 60-тан артык спектакльдә берсеннән-берсе матур образлар. Бүгенге көндә минемчә ул бик бәхетле, һәр яктан камилләшкән ханым. Аңа хәзер саулык, сәламәтлек һәм әле тагында ул уйнарда рольләр бик күп. Безнең һәм чит ил драматургиясендә, рус драматургиясендә шушы рольләр белән безнең тамашачыны сыкландырсын, рухландырсын, тарихыбызны байытсын. Чөнки анда андый мөмкинлек әле бик күп. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Тәрбияле ата нинди булырга тиеш? 1900 елдан бастырылучы язма бүген дә актуальмы? Бу сорауларга җавапны киләсе сюжеттан белерсез. Казан Кирмәненең Ислам мәдәнияте музеенда шагыйрь, педагог, нәшир, сәүдәгәр Ибрахим Идрисинең Тәрбияле ата китабының яңа басмасы тәкъдим ителде. Кулыбызда Ислам мәдәнияте музеенда сакланучы Тәрбияле ата китабы. Ул гарәп имләсендә соңгы тапкыр тулыландырылып, милләт типографиясендә 1915 елда бастырыла. Әлеге китапның алгы битендә авторы күрсәтелмәгән. Ә яңа басмада аны Ибрахим Идриси язган дип күрсәтелә. Моның дәлилләрен ачыкладык. Бу китапның тышлыгында аның үзенең исеме куелмаган булса да, китап Ибрахим Идрисовның акчасына чыгарылган дип языла. Һәм икенчедән бер басмада төзүчесе аббревиатура ИИ дип куелган. Бу дәлилләр шик тудыра. Шул сәбәпле авторлар тәрбия темасына күп гыйльми эш калдырган Ризаетдин Фәхретдинне өйрәнүче галимнәргә мөрәҗәгать иткән. Аларның фикеренчә, бу безнең беренче ата уйлаган автор Ризаетдин Фәхретдиновныкы түгел дигән шундый төпле фикер булды. Икенчедән, китапның башында һәм ахырында Ибрахим исеме белән язылган шигырьләр булуы да дәлил булып тора. Өченчедән, Ибрахим Идрисинең бу китапка кадәр үк шигъри формада язылган «Кыз балага нәсихәт» дигән әсәре булуы да билгеле.
Анда да ул шагыйрь буларак тәрбиягә зур йогынты ясый. Шигъри формада тәрбия бирә. Димәк, Ибрахим Идрисинең тәрбияле ата китабы авторы булуы дәлилләнә. Хәзер инде эштәлегенә күз салыйк. Тәрбияле ата китабы инде синкретик әсәр, анда диндә бар, тарихка да кагыла, милли төшенчәләр дә бирелгән, педагогика, психология үзенчәлекләре дә искә алына. Яшь әтиләргә шундый үгет, насихат, киңәшләр бирү, никахлашу турында, килен сайлау турында һәм тормышны шундый дустату башлап җибәреп, балалар тудыру, балаларны тәрбияләү, аларның физик яктан да, рухи яктан да сәламәт булуына юл күрсәтә торган шундый яшь әтиләргә киңәшләр җыентыгы. Шуңа күрә монда инде тәрбияле ата булу иң беренче чиратта үзең тәрбияле булу, үзеңне тәрбияләү ул. Чөнки тәрбияле ата гына тәрбияле баланы тәрбияли ала. Бу сүзләр белән килешмәү мөмкин түгел. Үз вакыты өчен бик популяр гади телдә һәм зур булмаган китап 4 тапкыр бастырылып чыгарыла. Шунысы да кызык. Китап ахырында милләт типографиясендә чыгачак басмалар турында мәгълүматлар да бирелә. Чөнки әлеге басмахана татар халкына гыйльми һәм тәрбияви китаплар бастыру белән шөгыльләнгән. Галимҗан Баруди, Ризаетдин Фәхретдин, Шихабетдин Мәрҗани һәм башка галимнәребезнең тәрбиягә кагылышлы эшләре бүген дә актуаль һәм аларны халыкка кайтару безнең бурыч. Зөһрә Фатыйхова, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Бөек җиңүнең 75 еллыгын каршылап. Мин пионер да булмадым, комсомол да булмадым, алмадылар безне халык дошманы баласы булганга. Шаян ТВ каналының телевизион блогерлар филиалы Димитровградта. Бездә шаяннарда яратмыйлар исәнме, сез кул чапкан торат. Безгә ду китереп сәламләшә. Килештекме? Сәлам дуслар. Аның кулларыннан гүлләр тама. Һәр бер петля, һәр бер алган илмәк ул күңелгә тынычлык бирә. Шушы авылга мин кияүгә килдем. Ничәнче елда? 50 елда килдем. Һәм почтада начальник отделения связи булып эшли башладым. Аңынчы 4 бала әниләре җилкәсендә кала. Бөек Ватан сугышына кадәр гөрләп торган гаилә агачының тамырына балта белән чапкандай, әтиләре колхоз рәисен кулга алалар һәм халык дошманы ясыйлар. Мин пионер да булмадым, комсомол да булмадым, алмадылар безне халык дошманы баласы булганга. Бит ул укытучы булырга хыяллана. 7нче сыйныфтан соң Орча педучилищесына бара-баруын, тик биографиясы туры килми шул, алмыйлар. Әтисенең кулга алынуы сәбәп була. 17 яшемдә шинель кидертеп сугышка алып киткәндә биография кирәк булмады ди Тәскирә апа күз яшенә тыгылып. Көн-төн башта үз районында, аннан Чувашстанда окоплар казыйлар. 43 елның февралендә кайттык, та 43 елның июнендә инде мине солдатка җибәрделәр. Шунда авыз айтып председатель безнең сугышка киткән иде. Ул ранен булып кайтты. Авыл кешеләре бит инде. Без шушы 3 кыз бала кирдек күрешергә. Ай Якуб агай, исән сау йөреп кайттыңмы? Ху! От хәтле кызлар. Сез мондамы ни? Сугышта түгелме ни? Анда хатын кызлар күбез. От хәтле кызлар диде бу безгә. Ул шуннан соң әнә июньдә инде безгә ни булды? Комиссиягә төшәргә. 1943 елның июненнән 1944 елның гыйнварына хәтле Казанда элемтәче булырга әзерлиләр аларны. 40нчы завод ишек алдында землянкалар казып шунда торалар. Иделдән агып килгән салалардан агач бушатырга да йөриләр. Шушында ук аларга карабиннар биреп атарга да өйрәтәләр. Ул винтовка дип атала, штыклы булса гына безнеке карабин штыксыз мылтыклары. Шушы штык мылтыктан атарга өйрәттеләр безне. 44 елның гыйнварында сугышка чыгарып җибәрделәр. Юлда барганда
2 мәртәбә бомбаға тотулар болды. Bizге приказ болды шешелік жерге. Біз вагонлардан түсіп жерге шешелік, бомбежкалар өткеш кіріп отырдық. Бізді алып бардылар Корыстин шәһәріне. Демләнкілер қази башладық. Бомбаға тотулар хаман дәвам ете. Шонда біздің иптәшләребез өліп қалды. Менің де ең ерләшіп біткен бізге хезмәт иткәннән бері бізге өлген bir иптәш қызым да вафат болды шонда. Ondan soң bizni көшірділер. Ikkinchi шәһәргә. Bizni көшірділер Ровноға да, Ровнодан тағы Сарны шәһәріне көшірділер. Бір үзліксіз көшіну, һәммәсендә землянкалар қазып, катушкаларны өстірәп, элемтә чыбыкларын сузу. Сырна елгасы аша салынган күперне дә саклыйлар алар. Алманияга илтә торган бердән-бер тимер юл була ул. Зенитный сяц бу. Biz 3-ші дивизион едік. Мен взвод управлениеда идім. Бізден түбәнірек Слуш елғасы қырайында оқ. 7-ші дивизиония көпірінің тік яғында 8-ші дивизиония. Шушы Слуш елғасы бойында тұрғанда бізге концерт бригадасы келді. Шонда бір жыр татарша құшылар көбікні жырладылар. Ол жырны менің ауылда бір мәртебе ешіткенім еғой. Бір білмегілейім. Шуна ешіткәшкен жылай башлады. Мен жылағаш түгір рус қызлар да жылай. Олар да шушы Татарстанда бір мұхитте, бір күй тыңлап өткен балалар бейт. Onlar бейуші бары татар қызы. Мен ойлайым, егер де бұлардың исем фамилиясын yazып алырмын әлдеп. Но исем фамилияларын yazып алырлық болмады. Бомбаға тұтулар башланды да біз таралыштық. Тәскер апа эзләп таба ул кызларны, тик аңынчы ниләр булганын киләсе тапшыруларыбызда дәвам итәрбез. Миңа калса, әлеге әңгәмә күпләргә кызыклы булачак. Онда сезнең кадерлеләрегезнең дә язмышы бит. Ансында сөйлеймсең? Сөйлә. Телевизордан соғышта катнашкан хатын-кызларны күрсәтәбез дигәч, карап торган телевизордан Хадиша бар шунда. Биюші кыз. Хадиша бар. Шуннан шул телевизорга хат яздым мен. Хадишаны қайдан келген ол кім ол? Оның адресін деберлер. Хадиша білән біз Қазанда бірнеше тапқыр ұшыраштық. Міне шушы. Ләйсәнә Сыдырдинова, Татарлар Түбәнкенә авылы, Балташ районы. Ульяновск өлкәсендә Шаян ТВ-ның филиалы ачылды. Әлеге мәктәптә көн сайын диярлек берсеннән-берсе кызыклы һәм мавыктыргыч чаралар уза. Шуларның берсе укучыларның фәнни-гамәли конференциясе. Ул көнне балалар өчен бердән-бер тәүлек буе эшләүче Шаян ТВ каналының телевизион блогерлар филиалы да ачылды. Сүзебез Ульяновск өлкәсе Димитровград шәһәренең Габдулла Тугай исемендәге татар мәктәбе хакында бара. Өлкәнең татар милли мәдәни мөхтәрияте белән Шаян ТВ каналының уртак проекты хакында бу төбәктәге үз хәбәрчебез Рамис Сафин хәбәр итә. Егетләр, карагыз, безнең хәзер мин сезгә күрсәтәм видео кадрлар. Әлбәттә, бу видео кадрлар төшерелгән берничә камера белән инде. Шаян ТВ каналы җитәкчесе Рамиля Сахабдинова мәктәпнең 10-нчы сыйныф укучылары Эмиль белән Айратка әнә шулай телефонга төшерү, кадрны сайлау, компьютерда монтаж ясау серләре белән таныштыра. Мондагы телевизион блогерлар безгә үзләренең хәбәрләрен төшереп җибәрәчәкләр. Аны бөтен дөньяда яшәүче татар балалары күрәчәк. Бу көнне шаяннар Димитровград мәктәбендә укучыларга канал эшчәнлеген бөтен туллыгы белән ачып салдылар. Алар белән һәр төрле интерактив уеннар оештырдылар. Бездә шаяннарда яратмыйлар исән, сез кушып утырып, бездә ду китереп сәламләшә. Килештекме? Сәлам дуслар. Димитровградтагы әлеге блогерлар мәктәбендә 2 егет эшләячәк. Безнең мәктәпкә шундый ышаныч белдергәннәр өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде шул Шаян ТВ-ны балалар белән карап барабыз бит инде, безгә бик кызык бул тапшырулар. Инде мәктәбебезгә килгәндән нары күп укучылар инде катнашырга теләк белдерделәр. Һәм шуларның икесен инде менә бүгенге көнгә сайлап алдык. Шаян ТВ каналының Димитровградтагы штаттан тыш хәбәрчесе Эмиль Гайнетдинов кичкенәдән үк журналистикага битараф түгел. Кичкенәдән интересуюсь журналистика белән. Бездә мәктәп бик кызык, ТНВ карыйбыз без.
Шаян ТВ үзе дә бу мәктәп белән тыгыз элемтәдә торачак. Канал җитәкчелеге белдергәнчә, киләчәктә яшь блогерларны Казанга чакырып укытуда күздә тотыла. Хәер, хәзер балалар үзләре дә IT технологияләрдән бик оста файдаланалар, бик теләп кулланалар. Канал киләчәктә мондый телевизион блогерлар мәктәпләрен татарлар күпләп яши торган һәм ТНВның хәбәрчеләр пунктлары булган төбәкләрдә дә ачарга ниятли. Татарстаннан читтә мондый форматтагы мәктәпләр ачу татар балаларын ана телендә аралашырга гына түгел, иҗади һәм фәнни эшләр белән шөгыльләнергә дә мөмкинлекләр ачачак. Димитровград мәктәбендә генә түгел, Ульяновск өлкәсендә дә беренче тапкыр узучы укучыларның фәнни гамәли конференциясе шуны раслады. Районыбыздан чыккан күренекле шәхесләр арасында авылдашым, шагыйрь, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Ганс Христиан исемендәге почетлы диплом иясе, Татарстан Республикасының халык шагыйре Шәүкәт Абыйгалиевның да булуы безнең өчен зур куаныч. Ул бик күпләргә иҗат юлына басарга этәргәч остасы булды. Шуннан чыгып фәнни тикшерү эшенең максаты Шәүкәт Галиевка шагыйрь һәм олы шәхес буларак бәя бирү, аның татар әдәбиятында урынын билгеләү һәм хәзерге вакытта иҗаты чәчәк атучы яраткан шагыйрем Алсинә Салахованың шигъри осталыгын ачу. Балалар ике номинациядә фәнни хезмәтләрен якладылар. Беренчесе Гакил Сагиров иҗаты турында булса, икенчесендә исә алар үз төбәкләрендә туып үскән танылган шәхесләр хакында иде. Балаларның чыгышларын тыңлап утырганда шундый нәтиҗәләр ясап утырдым мин. Менә киләсе елда нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Әйе, эшләрнең нәтиҗәле булуларына һәм күбрәк Гакил Сагировның рәсемнәренә һәм шигырьләрен анализлауга багышланган фәнни эшләр көтәбез без 2нче елга. Шулай ук киләсе елда эшләрнең нигезләмә буенча матур итеп, дөрес итеп, тигәл итеп башкарылган булуына игътибар итәргә кирәк. Чарада Татарстанның Апас, Аксубай, Чүпрәле, Әлки районнарыннан килгән дистәләгән малай һәм кыз да катнашты. Алар башлыча үз төбәкләреннән чыккан данлыклы кешеләр турында чыгыш әзерләгәннәр. Бик ныклап әзерләнделәр. Әлеге әзерлектә балаларыбызга татар теле һәм әдәбияты, шулай ук тарих һәм җәмгыять белеме укытучылары ярдәмнәрен күрсәттеләр. Балалар инде 5нче сыйныфтан алып 10нчы сыйныфка кадәр безнең бүгенге конференцияга алып килгән темаларыбыз Апас ягының күренекле шәхесләренә багышланган. Шәүкәт Агагалиев, Җамал Валиди һәм Алсинә Салаховаларның иҗатларын, шулай ук Бөек Ватан сугышында билгеле бер күренекле урын алган дәүәни һәм дәүәтиләрнең язмышларын чагылдырган бүген эзләнү эшләре алып килдек. Чыннан да ныклап әзерләнгәне нәтиҗәләр ясаганда да күренде. Ике секциядә беренче урыннарга Апас мәктәбеннән Гүзәл Хабибуллина һәм Димитровградның 22нче мәктәбе укучысы Тимур Халитовлар лаек булды. Барлык җиңүчеләргә дә дипломнар белән бергә язучы Гакил Сагиров һәм СССРның халык артисты Габдулла Шамов турында китаплар тапшырылды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Хатын-кызлар гүзәллеге бүген дә иң көчле корал булып тора. Ләкин тышкы кыяфәт белән бергә рухи дөнья һәм эш сөючәнлек тә зур әһәмияткә ия. Шаран районы Түбән Заид авылында яшәүче Гүзәл Миңнегалиева да шундый. Йортына, тирә-як күршеләренә авылга ямь бүләк итүче бу ханым шигә, бәйли, тәмле ризыклар пешерә, матур гөлләр үстерә. Уңган хуҗабикә булу серләренә хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова да өйрәнеп кайтты. Эшләгәндә үземчә булары күлдә томбыйклар үсеп тора, бакалары да бар дигән кебек шулайрак иттереп эшләсем килеп эшләнгәндер. Кайчандыр Шаран районы Түбән Заид авылына килен булып төшкән Гүзәл Миңнегалиеваның кул осталыгы турында тирә-як күрше районнарда яшәүчеләр дә белә. 5нче сыйныфта шәл бәйли башлаган милләттәшебез бүген киемнәр генә түгел, хәтта балалар бакчасы өчен уенчыклар да эшли. Кул эшләре миңа җан тынычлыгы бирә. Менә кул эшләгәндә бер галим әйткән бит, йогага тиң дип, менә һәр бер петля, һәр бер алган илмәк ул күңелгә тынычлык бирә. Мин гел менә бер уйламыйм бәйләгәндә. Только шул матурлык турында, матурлык эчендә генә йөзәм. 25 ел дәвамында авыл кибетендә сатучы булып эшләгән Гүзәл Миңнегалиеваның күңеле һәрвакыт иҗатка, матурлыкка омтыла. Өйгә кайтып керү белән куллары җеп белән энәгә үрелә. Элегрәк бәйләү һәм чигү үрнәкләрен китап битләреннән тапса, бүген интернетка мөрәҗәгать итә ул. Авыл өчен бу бик кирәк. Чөнки менә ул безнең Гүзәл апа безнең авылыбызның бизәге. Үзенең эше белән, күңел матурлыгы белән ул безнең күңелебезне матурлата. Без менә гадәти авыр тормышта без шушындый матурлыкны күрә белсәк, шушындый эшләргә өйрәнсәк, бу балалар өйрәнсә, шулай ук бит инде менә мисал өчен Гүзәл апа
алтын йомгак түгәрәген җитәкләде авылда. Балалар белән эшләде. Аның укучылары бик күп эшләп үзләре шушы киемнәрне кияләр бәйләп. Булар крючок белән бәйләнәбез, мин кирәк кешеләргә сатабыз. Менә бит инде. Матур дип уйлыйм инде. Бүген аның кул эшләре район күргәзмәләрендә зур урын алып тора. Кайчандыр рәссам булырга хыялланган Гүзәл Мингалиева исә яраткан шөгылен киңәйтергә ниятли. Хыялым бар, менә шушындый җүннәрдән картина ясарга. Ул хәзер мин аның әйберләрен дә җыеп бетердем, инде шушылай картина җыеп, шушыларны картина ясарга. Картинамның сюжеты да билгеле инде. Артта тирмә тора, башкорт егете курай уйный, башкорт кызы өстенә самавыр куеп, матур итеп бии, менә шушындый стильдә бер картина эшләсем килә. Өендә матурлык тудырган Гүзәл ханымның яңа бер шөгыле бар. Ул да булса йорт хайваннары белән уртак тел табу. Сабыр холыклы, дөньяга матурлык күзлеге аша карый белгән милләттәшебезне тугры сакчысы да, авыл халкы да якын итә. Шаран районыннан Миләүшә Латыйпова, Татарлар. Тапшыруыбызны Шәмсия Җиһангирова шигырь юллары белән төгәллибез. Үз телеңне үзең акламасаң, үз телеңне үзең сакламасаң, рәхим шәфкать көтмә язмыштан. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә кабат очрашырбыз. Сау булыгыз.